Исәнмесез, хөрмәтле укучылар, Татарча онлайн мәктәптә чираттагы физика дәресенең практик өлеше. Без сезнең белән өйрәнәбез, нәрсә ул масса, нәрсә ул тыгызлык, һәм җисемнең күләме, массасы һәм тыгызлыгы үзара ничек бәйләнгән. Һәм менә сезгә беренче бирем. Тыгызлыклар таблицасыннан файдаланып, кайсы матдәләрнең тыгызлыгы зуррак икәнен билгеләгез. Беренчесе цинк яки көмеш, икенчесе бетон яки мәрмәр, өченчесе бензин яки спирт. Бу биремгә җавапларны таба алгансыздыр дип өметләнәм. Аны шишу өчен берничә тыгызлыклар таблицасыннан файдаланырга кирәк иде. Әйдәгез ул таблицаларны бергәләп карап үтик. Экраннарда сез күрә аласыз, кайбер каты җисемнәрнең тыгызлыклары таблицасы китерелгән. Монда сез күрә аласыз цинк, көмеш, бетон һәм мәрмәрнең тыгызлыклары ничә икәнен. Киләсе таблицада инде сыйыклык хәлендәге матдәләрнең тыгызлыклары китерелгән. Бу таблицадан без бензин һәм спиртның тыгызлыгы ничәгә тигез булуын карап белә алабыз. Киләсе бирем, шулай ук тыгызлыклар таблицасыннан файдаланып, бер үк күләмдә алынган матдәләрнең массалары чагыштырмасын билгеләгез. Беренчесе алтын һәм кургаш, икенчесе бакыр һәм тимер, өченчесе керосин һәм нефть. Бу биремнәрне дә башкара алгансыздыр дип өметләнәм. Әгәр дә матдәләр бер үк күләмдә алына икән, аларның массалары чагыштырмасы аларның тыгызлыклары чагыштырмасына тигез. Ягъни бу мәсьәләне шишу өчен без шулай ук тыгызлыклар таблицасыннан карап, безгә кирәкле матдәләрнең тыгызлыкларын беләбез һәм аларны үзара бүләбез. Киләсе биремне башкару өчен сезгә үзегезнең өегездә кичкенә генә тәҗрибәләр башкарырга кирәк булачак. Моның өчен безгә кирәк беренчедән мензурка, икенчедән үлчәү, өченчедән кичкенә генә тимер кисәкчекләре. Әгәр сезнең өегездә мензурка юк икән, куркыныч түгел. Бу максатлардан сез шприц куллана аласыз. Тәҗрибәнең максаты безнең кул астында булган кичкенә җисемнәрнең тыгызлыгын исәпләп табу. Моның өчен без үзебезнең җисемебезне мензуркага салабыз һәм суның күләме ничек үзгәрүгә карап, аның күләмен беләбез. Һәм инде үлчәү ярдәмендә җисемнең массасын билгеләп, массаны күләмгә бүлеп, җисемнең тыгызлыгын исәпләп чыгарабыз. Шул рәвешле үзегезнең кул астында булган берничә җисемнең тыгызлыгын билгеләп, тыгызлыклар таблицасыннан карап, бу җисемнәр нинди матдәләрдән ясалган икәнен билгеләгез. Шулай дип, хөрмәтле укучылар, чираттагы дәресебездә без карап үттек, җисемнәрнең массасы, тыгызлыгы, күләме билгеле булганда, без нинди исәпләүләр башкара алабыз икәнен һәм әлеге исәпләүләр нинди практик әһәмияткә ия булуын. Киләсе дәресләрдә без сезнең белән физиканың башка өлкәләрен дә өйрәнүне дәвам итәрбез. Хәзергә исә безнең чираттагы дәресебез дә тәмам. Игътибарыгыз өчен, безнең белән бергә булганыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр исән-сау булыгыз.